Безгә без буларга гөлтерәк. Шулай булгас яшәйек аралашып, бер-бер безгә кунакка баргылашып. Сәлам дуслар бездән, ялкынлы сәлам. Сәлам сорашу насыйп булган гелән. Безне агынып көткәнегезне беләм. Шуңа күрә мин һәр сак ысып киләм. Сәлам дуслар бездән, ялкынлы сәлам. Сәлам сорашу насыйп булган гелән. Безне агынып көткәнегезне беләм. Шуңа күрә мин һәр сак ысып киләм. Шуңа күрә мин һәр сак ысып киләм. Ушым китеп китап укырга яратам дип әйтә алмаем. Әмма кирәген укымай калганым юк. Күбрәк заманча әдәбияты, психологик әсәрләрне яратам. Робин Шарма, Пауло Коэльо яраткан авторларым. Интернетта кызыклы статистик мәгълүматкә тап булдым. Дөньяда иң укый торган ил Һиндстан икән. Унда кеше уртаса 11 сәгать укый. Һуңнан кала Таиланд, Кытай, Филиппины. Рәсәйдә көненә 7 сәгать укыйлар. Әйе, көндең өстән бер өлешен укып, калганын бейеп йырлап уздырайык. Киләсе композициялар миннән гер. Рәхмәт, тыңлагыз дуслар. Кем яшергән һөйсерен, күз яше һәм газап табылмай, юлдарыңда адашһаңда, һиндә ашыгаңдыр яныма. Тик хуңлама, зинһар хуңлама, мәңге үкенер уйдар һалма. Бар дөньяны урап сыкһаңда, ышана мине табарыңа. Язмышыма бәхет язһам, мин бабырмын йондыз булып. Күктә түгел, йөрәгеңдә мәңгелеккә уралып. Йондыз тагы шул төн, кем юатыр, көмеш айда көтә үз бәхетен. Бер үк хыял икебездә, дөрләп янырга әдер һөюдә. Һин ягында, күңел ягында, назлы карашың кояш үде. Бер-береһенә гашык яндәргә төндә йондызлар юл күрһәтә. Язмышыма бәхет язһам, мин бабырмын йондыз булып. Күктә түгел, йөрәгеңдә мәңгелеккә уралып.
Тапшыруды революционер Ленин бабай һүзләре менән тамамлайһым килә. Укырга һәм укырга. Ни тиһәң дә китап белем шишмәһе. Бер ниндәй интернетта уны алыштыра алмай. Бүгенгә тапшыруыбыз тамам. Һеҙҙең менән булды мин, Айгөл Әминова. Киләһе осрашҡандарга тиклем. Һаубыҙығыҙ, дуҫтар.